Чираттагы котлау хаты матур гомер бәйрәмен билгеләүче Разия Шәрәфислам кызы Сәлимгариевага атап язылган. Иске Күктау авылында туып үскән. Хәзерге вакытта югары Яркей авылында бәхетле гомер кичерүче. Җир йөзендә безнең өчен иң кадерле булган, газизләрдән газиз, кадерле кешебез. Яраткан тормыш иптәшем, әниебез, дәү әниебез, картыябыз, Разия Шәрәфислам кызы Сәлимгариеваны гомер үренең якты һәм истәлекле бәйрәме 60 яшьлек күркәм юбилей белән кайнар тәбрик итәбез. Бердән-беребез, күз нурыбыз безнең. Бүген син матур гомер бәйрәмеңә чын мәгънәсендә бәхетле кеше булып аяк басасың. Синең яныңда пар канатың, сөекле әтиебез бар. Кызларың, улың, кияүләрең, киленең, оныкларың, синең киләчәккә якты өметләрең, ышаныч, таяныч, тормышыңа ям һәм мәгънә истәүче иң кадерле кешеләрең бар. Ходай Тәгалә киләчәктә сине сәламәтлектән айырмасын. Безнең өчен якты кояш булып балкыган нурлы, иманлы, назлы күңелеңә бер үк кырау төшмәсен. Безне шулай шатландырып, яшәргә көч, дәрт биреп, озын-озак еллар гомер итәргә насыйп булсын. Безнең кадерлебез яшьлегендә 1983 елда әтиебез Рафаэль Заид улы белән кавышып, гаилә корып, 37 ел тормыш сукмакларыннан бергә атлыйлар. Әти-әниебез һәр вакытта да киңәшләшеп, бер-берсенә хөрмәт күрсәтеп, яшьлек таңнарында биргән вәгъдәләренә тап төшерми, мәхәббәттә, тигезлектә безгә үрнәк булып яши бирделәр. Без балалары аларга сокланып, алар белән горурланып яшибез. Аллага шөкер. Бүген кадерле әти-әниебез, без сезгә чын күңелдән ихлас рәхмәт сүзләрен җиткереп, сезнең алда баш иябез. Безне күз карасыдай карап үстердегез, дөрес тәрбия бирдегез, белем аларга ярдәм итеп, тормышта үз урыныбызны табып, намус кушканча яшәргә өйрәтеп үстергәнегез өчен сезгә, кадерле кешеләребез, мең рәхмәт. Киләчәктә үзегезне Ходай мәрхәмәтеннән айырмасын. Без әниебезнең шул кадәр уңганлыгына, җитезлегенә сокланып бетә алмыйбыз. Пешергән аш сулары, камыр ризыклары һәр вакыт телеңне йотарлык була. Үстергән гөл чәчкәләре, бәйләгән әйберләре күзләрнең явын алырлык. Тик күңеле матур, йөрәге изге кеше генә мондый гүзәллекне тудыра аладыр дип, без янә сокланабыз кадерле кешебезгә. Кадерле без, сиңа иң беренче чиратта имәннәрдәй ныклы сәламәтлек телибез. Киләчәктә безнең кадер-хөрмәттә, хәерле көннәрдә, безнең өчен, барлык якыннарың өчен терәк таяныч булып, илһам нурын өләшүче кояшыбыз булып, әтиебез белән пар канатларыгызны тигез кагып, балаларыгызның уңышларына сөенеп, озын-озак еллар яшәргә насыйп булсын. Без сине яратабыз, чиксез хөрмәт итәбез. Бәйрәмеңдә, иңнәреңдә кышып, килә сине тәбрик итәсе, килә сиңа бәхет кенә теләп, матур сүзләр генә әйтәсе. Әле һаман без дип яшисең син, күптән инде зурлар булсак та. Аз булыр күк, әни, синең өчен, нинди изгелекләр кылсак та. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Рафаэль, кызларың Резида, Ралия, улың Раил, кияүләрең Илнар, Алмаз, киленең Лилия, оныкларың Илзида, Ильяна, Әмир, Рияна, Әмилә. Хөрмәтле Разия Шәрәфислам кызы, 60 яшьлек бәйрәмегез уңайыннан бүген сез иң кадерле кешеләрегездән бик тә лаеклы, җылы, назлы сүзләр ишеттегез. Инде киләчәк көннәрегездә дә сезгә балалар бәхетендә, тигез, парлы булып, тормыш бүләк иткән һәрбер якты көннәрне бергә-бергә, шатлык, сөенеч хисләре белән генә каршылап,
тыныч, имин гомер итәргә насыйп булсын. Җырыбыз сезнең күркәм бәйрәм турына юллана. Туған күннің синең жан досы қайын, ғөміріңнің шәшіке шақылары, тіләкелерінің сиңа иң изігісі, йөрәк түрләрендә яты қаны. Шойыр таштай шыдам түземелі бұл, тормыш көпірләрен өтекәнедә, жан сүйгәнің янынарыңда булсын, язмыш йыңғақларын су төкәндә. Шойыр таштай шыдам түземелі бұл, тормыш көпірләрен өтекәнедә, жан сүйгәнің янынарыңда булсын, язмыш йыңғақларын су төкәндә. Бәхетләрнең телиме бер-бер артлы, шатлык нуры сирпеп килгәнен, күзләреңнең гел балкыгын телим, елмайганын телим, көлгәнен. Шойыр таштай шыдам түземеле бул, тормыш күперләрен үтекәнедә, жан сүйгәнең җаннарыңда булсын, язмыш йыңғақларын су төкәндә. Шойыр таштай шыдам түземеле бул, тормыш күперләрен үтекәнедә, жан сүйгәнең янынарыңда булсын, язмыш йыңғақларын су төкәндә. Гөмерле бул, рәхәт яшә, кайгы җиле сиңа тимәсен. Теләкләрең кабул булсын, өметләрең һичкем өзмәсен. Шойыр таштай шыдам түземеле бул, тормыш күперләрен үтекәнедә, жан сүйгәнең янынарыңда булсын, язмыш йыңғақларын су төкәндә. Шойыр таштай шыдам түземеле бул, тормыш күперләрен үтекәнедә, жан сүйгәнең янынарыңда булсын, язмыш йыңғақларын су төкәндә. Жан сүйгәнең яннарыңда булсын, язмыш йымғақларын сүткәндә.